Иртәнге 9-га кайнар ризык әзер. 2 төрле котлет, балык, тауык ите, бәрәңге, борчак, сулы, карабудай боткасы һәм башкалар. Бөтенесен үзләрендә пешерәләр. 900 балага 4 кеше хезмәт күрсәтә. Ә штат буенча 7 тиеш. Тик мәктәп ашханасына эшкә килергә теләмиләр. Ставка повара 10 800 инде. Ну вот безгә доплачивают инде ставка на то, что вот җитешмәгән поварларга безгә өстиләр. Ничә сум буласың инде бу? Ну без хәзер 18 мең алабыз. Рабочий көн узын. Biz менә сәгать 6-га киләбез. И сәгать 5-нче артта кайтып китәбез 5-ләрдә. Менә шул хәтле һаман пешерергә кирәк, җыярга, җуарга. Бөтенесен без үзебез эшлибез. 11 сәгатьлек эш көне. Эш хакы Казан мәктәпләре буенча 18 мең тирәсе. Менә Алина Сергеева 1 ел элек башкаланың 87-нче мәктәбенә пешерүче булып урнашкан. Күпме хезмәт хакы вас? 17 мең. Былтырга караганда эш быел күбрәк, ләкин зарплата шул ук калды. Төп мәсьәлә дә шунда. Сентябрьдән башкала мәктәпләрендә укучылар саны 7 меңгә арткан. Беренчегә керүчеләр күп. Икенчедән, яңа канун буенча башлангычлар 100% ашатылырга тиеш. Өченчедән, пандемия. Башханәләрдә бала санын чикләү өчен аз-азлап көне буе ашатырга туры килә. Казанның 25 ашханәсендә бер урынга 8 бала туры килә. Бу нормадан 3 тапкыр күбрәк диярлек. Ризык әзерләүчеләргә дә быелдан эш бермә-бер арткан. Приходят, работают. Киләләр, эшләп карыйлар, икенче эш табалар да китәләр. Мәктәптә эшләүче ашлы осталарының хезмәт хакын исәпләү өчен нормативлар юк. Гәрчә республикада мәктәп ашханалары 3 төргә бүленсә дә, 1383-дә ризыкны тулысынча үзләрендә пешерәләр, 239-ында өлешчә генә пешерәләр, ә 141-дә пешереп китергәнне җылытып бирәләр. Эш күләме төрле, ә хезмәт хаклары әллә ни аерылмый. Ни өчен шулай? Сорауны без туклану департаменты директорына бирдек. Мыть посуду надо одинаково. Савытларны барысына да юырга кирәк, бөтенесе көне буе эшли, балалар саны арта, барлык ашу осталарының да эш күләме бик зур. Казан мәктәпләре пешерүчеләрсез калмасын өчен Татарстан президенты карары белән башкала мәктәпләрендә эшләүче ашу осталарына өстәп түли башлаганнар. Шулай да бүген кадрлар белән мәктәп ашханалары 93%-ка гына тәэмин ителгән. Туклану департаменты сайтында 60-70 вакансия бар. Балалар бакчаларына пешерүчеләр таләп ителгән игъланнар адым саен очрый. Көзен Әлмәтнең 21-нче мәктәбендә бер юлы 2 повар эштән китү сәбәпле балалар 2 көн кайнар ризык ашамады. Не осталось ни одного. 2 ашу остасы эштән бер вакытта китеп бару сәбәпле без балаларны кайнар ризык белән тәэмин итә алмадык. 2 көн ашхана ябылып торды. Китүчеләр урынына 2 кешене таба алуны монда бәхет эше диләр. Аның да берсе пенсиядәге ханым. Работа меня устраивает, конечно. Миңа эш эше шартлары да әйбәт, тик менә хезмәт хакы түбән, 12 мең генә. Икенче хезмәттәше Зинаида Белозерова үзе килә. Балалары монда укый. Пандемия вакытында кафеда эш булмыйча 4 ай өйдә торган ул. 1,5 ставкага эшли, 16 мең ала. 12-13 часов работаем. 12-13 сәгать эшлибез, хезмәт хакы аз, коллектив әйбәт, игә якын, шунысы уңай. Хәзер бу хезмәткәрләр алтын бәясенә тиң. Хезмәт хакы артса, эштән китәрләр дип борчыласы булмасы диде мәктәп директорлары. Ашу осталарының хезмәт хакы бу атнада парламент президиум утырышына чыгарылды. Депутатлар хәлне өйрәнеп хезмәт хакын арттыру, мәктәп ашханәләренең техник базасын яхшырту өчен республика программасы булдыру турында хөкүмәткә тәкъдим белән чыкты. Чыгышларны тагын бер кабат яздырып алдык. Карап, бүгенге карарны туплап, имзалап, президентка да ибәрәбез, хөкүмәткә дә ибәрәбез. Әйтик, башка министрлыкларга да кагыла торган мәсьәлә булса, аларга да ибәрәбез. Хәзер боз кузгалар дип көтелә. Тәмле ашлар пешерүче Гүзәл апада, Рәйсә апада, хезмәт хакы аз дип мәктәптән китмичә укучыларга кайнар ризык пешерүен дәвам итер дигән өмет бар. Фирүзә Мәҗитова, Фирүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы.